Саламатсыз, мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информация музыкаль тапшыруы. Тугрылык максатка бара торган юлларның кыскасы, яхшысы дигән Ризаэттин Фәхретдин. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Без һәр вакыттагыча тугры калып сезне Манзарада сәламлибез. Бүген каллиграфия көне. Танылган каллиграф Нәҗип Нәккашның юбилейы. Ләкин мин аны таптым да, шухар бу Тукайны бөтенләй ачык бирә икән дип, инде шамай итеп эшләдем. Файдалы дару үләннәреннән хуш исле татар чәе пешерербез. Казан шәһәренең нәкъ менә үзәгендә сез серфта йөри аласыз. Ышанмыйсызмы? Хәзер ышанырсыз. Хәбәрчебез Гөлнур Габдрахманова безне электрофойл белән таныштырыр. Тапшыруыбыз кызыклы кунакларга да бай булачак. Алар арасында психолог Гөлүсә Ахунова бар. Сәхнә журналында булган яңалыкларны Асу Габдуллиндан белербез. Зәй районыннан да кунаклар көтәбез. Ләйлә һәм Алиса Сабаевалар килергә тиеш, һәм алар онытылган халкыбызның бер һөнәрен тәкъдим итәчәк. Милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны һәрвакыттагыча Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Моннан тыш бик күп кызыклы һәм файдалы мәгълүмат ишетеп, җырлар да тыңларга өлгерербез. Бүген 9 август елның 221 көне, ел бетергә 144 көн калып бара. Бүген китап укырга яратучылар үз бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Шулай ук бөтен дөнья каллиграфия көне, үбешергә яратучылар да бүген бәйрәм итә ала. Бәйрәмнәргә бик бай көн. Сүз уңайыннан бүген сәяхәтләр яратучы уңган булган хуҗабикә, Манзараның алыштыргысыз хәбәрчесе һәм администраторы Алия Ирек кызы Сәлим Җанова да үз бәйрәмен билгеләп үтә. Коллегабызны котлыйбыз. 1954 елның 9 августында Казан шәһәрендә Олимпия чемпионы Ольга Князева туган. 1975 елда ул дөньяның иң яхшы рапирачысы исеменә лаек була. 1976 елда Монреальдә узган Олимпия уеннарында беренче алтын медален яулый. Валентина Никонова һәм Наиля Гыйләҗева белән бергә ул хатын-кызлар рапирасы буенча СССРның Олимпия җыелма командасы нигезе булган Казан триосына керә. Спорт карьерасын тәмамлагач, Казан дәүләт финанс-икътисад институтында физик культура укытучысы булып эшли. 2015 елның гыйнварында вафат була. Бу көнне 1958 елда Казанның Пушкин урамында бийек татар шагыйре Габдулла Тукайга һәйкәл ачыла. Шагыйрьнең бронзасына лабрадориттан ясалган бийек постаментка урнаштырылган. Һәйкәл федераль әһәмияттәге мәдәни мирас объекты дип танылган. 1964 елның 9 августында мәҗбүри отставкага китәр алдыннан ТССРга, Казанга КПСС үзәк комитеты генераль секретары Никита Хрущев килә. Казан кирмәненә аны теплоходта алып киләләр. Шәһәр белән җентекләбрәк танышканнан соң ул Казанны тәртипкә китерергә һәм искелектән арынырга кушкан. Совет районындагы яңа төзелгән йортларны караганнан соң танылган ашсу устасы Юнус Әхмәтҗанов пешергән тутырган тавыктан авыз итә. Бу көнне 2015 елда Казанда су спорт төрләре буенча 16-нчы дөнья чемпионаты тәмамланды. Анда 190 илдән 3000-гә якын спортчы катнашты. Әлеге чарада Татарстанга Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведев, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы рәисе Сергей Нарышкин һәм Фина башлыгы Хулио Маглиони да катнашты. 9 август 2019 ел Казанда Казан фанфаралары 8-нче халыкара тынлы оркестрлар фестивале ачылды. Россия, Казахстан һәм Болгариядан 19 иҗат коллективы катнашты. Татарстан башкаласына ул көннәрдә 700-дән артык музыкант килгән иде. 9 августта халыкара төп халыклар көне билгеләп үтелә. Дөньяда 370 миллионга якын төрле халык вәкилләре яши. Алар 5 кыйтганың 90 илендә гомер күрә. Төрле расларга карап 5000-гә якын төркем төзиләр. Һәрберсенең үз теле, уникаль мәдәнияте бар һәм яшәгән илләрнең мәдәниятеннән аерылып тора. Бүген халыкара каллиграфлар көне. Татарның иң атаклы каллиграфларының берсе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нәҗип ага Нәккаш. Каллиграфия үзенчәлекле сәнгать, латин теленнән ул матур язу дип тәрҗемә ителә. Каллиграфия сынлы сәнгать һәм сүзнең форманың синтезы ул.
Бу очракта сөз беренче планга чыга. Ул билгеле бер формада бизәлә. Гарәп каллиграфиясендә иң элек киң таралган сүз булып Коръән һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәдисләре, сүзләре язылган. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, рәссамнар берлеге әгъзасы Нәҗип Наккашның балачак хыялы тормышка аша. Бүгенге көндә ул 1000ннән артык туграның авторы. Шуларның 400дән күбрәге пыялада ясалган. Аның эшләрен төрле күргәзмәләрдә очратып була. Яннарыннан сыкланмыйча узып булмый. Танылган каллиграф Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт бүләге иясе. Габдулла Тукайның 130-лык юбилеена мин үткән ел 4 эш эшләдем. Менә триптих эшлек Тукайның шушы үзенең милләте турында борчылуы, аңа хезмәт итү турындагы милләткә мәхәббәт дип атала бу эшлек. Менә бу аның 6-7 елында язылган шигырьләре, ул үзенә киләчәккә бер программа кебек. Ул бик телгә дә алынмый, ләкин мин аны таптым да, мин шуһар бу Тукайны бөтенләй ачып бирә икән дип, инде шамай итеп эшләдем. Җөмлә фикрем кичә көндез сезгә гаит милләтем, сихәтеңдер сихәтем, гыйләтеңдер гыйләтем. Син сәламәт булсаң, мин сәламәт, син авыру булсаң, мин авыру. Һәм дәвам итә. Менә триптихның уртадагы өлеше, тик фақат милләткә, хезмәткә мәхәббәт миндә бар. Минчә монда ям да бар, ләззәт тә бардыр, тәм дә бар. Һәм Тукай үзенең менә шушы милләткә хезмәт итү аркасында милләткә танылган рәссам булуы турында 3нче менә триптихның 3нче өлеше, әйләдем гарзы мәхәббәт, мин сиңа и милләтем. Дус күрерсең син мине дә, бар моңа әмниятем, бар моңа ышанычым ди гарантиям. Һәм менә Тукайны заманында атеист ясап язганнар иде, ләкин Тукай ул шушы татар милләтенең гомер буе, 1000 еллар буе тотып килгән ислам диненең бер вакиле һәм шушы динне белүе, Аллаһка ышануы, Коръәнне яхшы белүе аның шигырьләрендә күренеп тора. Менә мин шул аның 9 шигыренең исемнәрен урнаштырдым. Һәм үзәктә Тукайның туграсы, аның шәхси билгесе Тукай, һәм менә Й хәрефеннән килеп чыга, янып торган, ялкынданып торган алсу кызыл чәчәк, бу Тукайның тынгысыз милләте өчен хезмәт итә торган тынгысыз йөрәге символы. Халык мәхәббәтен яулаган әлеге эшләр каллиграфия сәнгатендә төп урынны алып тора дисәк тә була. Нәҗип Наккаш катлаулы һәм мактаулы иҗат юлын сайлаган галим. Архивларда үз тикшерүчесен көтеп яткан күп кенә рухи мирас әсәрләрен халыкка кайтара. Каллиграфия сәнгатен ялыкмыйча пропагандалый, үзе артыннан яшьләрне ияртүгә ирешә. Танылган накыйчы эшләре киләчәк буынга үзе бер зур мирас. Оп елгасы ярында урнашкан Йорт-Ыра авылында Сабантуй узды. 90нчы елларда инде юкка чыга башлаган Йорт-Ыра анда туып үскәннәрнең үз авылына тугрылыгы аркасында яңадан тыргызылган бәйрәм иде бу. Халык акчасына мәчет, мемориаль һәм туристик комплекс төзегәннәр алар. Бу кечкенә турак пункт бүген өлкәнең иң күләмле туристларны җәлеп итү үзәге булып санала. Халыкның иң яраткан бәйрәме ничек үтте? Биредә хезмәттәшләребезнең репортажында белербез. Бүген бу ял итү урынында Кылыван районында 2нче Сабантуй уза. Биредә илнең төрле почмакларыннан, өлкә үзәгеннән, Бердскидан, Новосибирскидан һәм барлык якын тирә авыллардан кунаклар килгән. Лили Вальтер – казах хоры җитәкчесе, татар кызы, Сабантуй режиссеры. Программа Сабантуя у нас впервые в этом году. Сабантуй программасы быел беренче тапкыр 2 өлешкә бүленде. Беренче өлеш Новосибирскиның татар үзәге үткәрсә, икенче өлештә Кылыван районы чыгыш ясады. Кунаклар яшь артистларның сәхнәгә чыгуга ничек җаваплы әзерләнүләренә игътибар итми калмагандыр бугайын. Ора авылы бүген йөзләгән кешене үзенә тарта һәм берләштерә.
Татарская музыка меня зажигает даже вот здесь. Татар музыкасы шул кадәр дәртле, татар көен ишетү белән аяк кулларым үзләре бии башладылар. Һәр палатка җирле осталар һәм җитештерүчеләрнең товарлары белән тулган. Пешергән ризыклар, түбәтәйләр, шигүләр, көн күрешне бизәүче әйберләр. Кая килергә, килеп гаиләләр белән ял итәргә, бәйрәмләргә шундый урын безнең бар. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур активларга, юртара, бөтен халык монда яхшы. Бөтенесе дуслыкта торалар, Аллага шөкер. Сабантуйны оештыручылар бәйрәмнең иң күркәм традицияләрен торгызырга тырышкан. Гомернең буена картлар Сабантуйга тоталар иде балык. Балык стерлядка. Кем шундый тәмле уха аш пешерә, шушы бик матур семья була иде. Хәзер инде бөтен авыл буенча йөреп атларда җыештырып, бергә гүләк итеп, гармоннар белән шулай йөреп үстек без. Шушы авылның буенда, Оптың сулы буйларында. Шунда ук бийек тауның башларында биеп, гармоннар белән йырлашып утыра идек. Йорт аралыларының планнарында туризмның яңа юнәлешен, гастротуризмны булдыру. Тәмле ризыкларын нинди тизлектә сатылып бетүен искә алсаң, моның өчен шартлар да мөмкинлекләр дә җитәрлек. Быелгы җәй бигрәк тиз үтте дә китте, бер нәрсә эшләргә дә өлгермәдем дип әйтүчеләргә Кунакханә сәхифәсендә берничә киңәш биреп китәрбез. Студиябызда психолог Гөлүсә Ахунова. Хәерле көн. Исәнмесез. Дөрестән дә менә күп кеше белән хәсиләшәсең, җәй ахыры булгангадыр инде. Бу җәйне сизмәдек тә дип әйтәләр. Күбесе ялда итмәгән икән әле. Менә андый кешеләргә нишләргә? Күбесе хәзер теге куркып калды. Кыз кушылына бит, югалып калды. Нишләргә тиешләр алар? Һәрвакытта да инде теге ауыр ситуация дип әйтикме, кемшендер бушыннан да ауыр ситуация бит инде, бит. Ситуациядан чыгу юлы бар. Ул әле менә августка кирдек тә без җәй битте дигән сүз түгел. Әле безнең сентябрь, октябрь айлары бар, бик матур гына. 30 градус, 35 градус исселек әле безнең шулай бит. Һәм инде нәрсә дип әйтәсе килә, менә бу ишракта кешеләргә ял итәргә вакыт табарга кирәк. Вакытны дөрес бүләргә кирәк. Дөрес бүлеп эшләгән вакытта һәр вакытта да ял табарга, вакыт табарга мөмкин ял өчен. Шуннан да Гөлүсә ханым, мен сезне тулыландырып әйтәсе килә, мәсәлән, ничектер суан тутыруны, бәрәңге эшләүне сентябрьдә дә эшләп була. Анысын калдырып, күчереп бәлки урын алыштырырга, әйме? Урын алыштырырга да була. Һәр кеше, мин әйтмим, инде теге план буенча яшәргә кирәк дип, бит психологлар бит инде шулай дип киңәштә бирәбез. План языгыз, план буенча эшләгез. Әмма дә ләкин һәр кеше үз вакытын дөрес бүләргә тиеш. Һәм ул вакытта инде әлбәттә беренче чиратта, бигрәк тә менә бу безнең хәзерге мохиттә яшәгәндә ялга урын булырга тиеш. Менә балалар нишләргә тиеш? Аларга бит инде менә җиң сызганып эшкә керешергә кирәк. Балалар нишләргә тиеш? Бу мәктәпкә әзерләүгә карыймы безнең август айында? Әлбәттә, менә хәзер безнең июнь айларында инде балалар җәйге каникулда булдылар. Ял иттеләр. Кемдер авылда ял итте, кемдер диңгездә ял итте, кемдер әти-әниләре янында шәһәрдә ял иткәндер. Инде менә августта хәзер әти-әниләргә иң беренче чиратта нәрсә эшләргә, балалар белән эшләүне әти-әни башлар. Бала үзе генә теге мин шуны эшлим дип эшли башламый. Әти-әни инде өйдә мәктәп темасына сөйләшүләр алып барырга тиеш. Укылган китапларны барларга тиеш алар, шулай бит. Һәм инде баланы мәктәпкә менә без әйтәбез бит, уңай караш тудырга тиеш балада. Бала мәктәпкә барасым килми, ардым дигән сүзләре күп була балаларның. Менә бу очракта инде ничектер мәктәп ягына авыштырырга кирәк балаларны әти-әниләргә. Аның белән бергә китаплар укырга, мәктәп территориясына барып кайтырга, мәктәп янында үскән чәчәкләрне карарга, һәм шул вакытта инде мәктәпкә кереп, класска кереп, шушы аның кайсы партада утырасын билгеләргә, менә бу моментларны әлбәттә истә тотырга кирәк. Гөлүсә ханым, форсаттан файдаланып сорыйм әле. Менә Америкадамы, Бөек Британиядамы имештер шундый бер көн бар икән, день в пижаме дип аталамы, аның исеме дә бар инде. Ялкаулык көне дип әйтегән үзебезчә. Менә йокыдан тордың, син бер нәрсә дә эшләмисең. Менә тәрәзәдән тәрәзәгә йөрисең, чана аягыңны тотып, берәр шай ял итәсең, сөйләшәсеңме телефондан, менә шундый ялкаулык көне. Дөресме бу? Аны эшләргә кирәкме?
Bir нәрселер жесі келмей тұрған күн. Ғөмімен алғанда Америкадан да мәктеп формасы да киіп ермейлер. Оқырға ерген вақытта ебет. Мен мұны нешік деп айтамын, дұрысмы деп. Әлбәтті кіші өзіне бір күн болса да, шындай рәхәт күн бағышларға тиеш. Сол үйде китап оқып ятамын, телевизор қарап ятамын. Кішінің баш мие ял итәргә тиеш. Бу айга берләге битсә, айга берләге битсә, бу инде бик әйбәт. Әмма дә ләкин шунда истәтергә кирәк, Илдар. Америка менталитеты белән безнең менталитет аерылып тора. Бар шундай кешеләр, менә мин иде ял итәм икән бер атна, мин депрессиягә бирелә башлыйм, миңа кеше арасына чыгарга кирәк, эшкә барырга кирәк, гел эшләргә кирәк дип әйтәләр. Менә дөресме ул? Ял итү кирәкме? Әлбәттә, ул бит әле кеше арасында булу, ял итмәү дигән сүз түгел. Кемдер, һәр кешенең организмы төрле, психологиясы төрле. Кемдер өйдә үзе генә калып ял итәргә ярата. Ире, балалары чыгып киткәч, ул өйдә җыештырып, рәхәтләнеп ял ала. Кемгәдер кеше арасында булырга кирәк. Чөнки ул аннан энергия ала, кешедән энергия ала. Шуңа күрә монда алай гына дип тә әйтеп бетереп булмый, булай дип тә әйтеп булмый. Демәк, эшләргә яратучы кеше, эшләргә яратучы кеше дә үзенә ялга вакыт табарга тиеш. Эшләсен дип әйтмим. Ял итәргә вакыт табарга тиеш. Ул бит әле эшкә барып кына ял итү дигән сүз түгел. Дуслар белән аралашып, үзеңә ниндидер информация алып, алардан үзеңә көч алу да ул бит шулай ук ял. Гел эш турында гына уйлап торып, баш миен ял иттерергә, онытырга киңәш итмәсен. Демәк, һәр нәрсәдә чама һәм баланс булырга тиеш. Алга таба китеп, көз айларында гадәттә безнең бик күп кеше депрессиягә бирелә башлый. Алдан угаларны әзерләр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Депрессиягә бирелү, әлбәттә, кеше депрессиягә бирелгәнче иң башта кешедә стресс башлана. Нинди дә булса ситуациялардан. Һәм инде кеше шушы стресска кирип китә икән, ул бик тиз депрессиягә бирелә. Депрессия ул үз чиратында панический атакалар дип әйтәбез инде, без аны паник атакаларга китерә. Һәм менә панический атакадан чыгу кеше өчен бик авыр. Бик авыр. Депрессиягә кирип китмәс өчен нәрсә киңәш итим икән? Һәр кемнең, менә бу без аны русча әйткәндә внутренний стержень дип әйтәбез, ихтыяр кеше дигән әйбер бар. Максат. Максаты булырга тиеш. Без кешегә әйтәбез бит, менә максатың бармы синең? Синең хыялың бармы дибез. Кеше хыял белән яшәргә тиеш. Инде төрле яктан сине теге шушы ситуациягә китерәләр икән, стресс ситуациясына. Мин киңәш итәр идем, теге психолог буларак та, кеше буларак та, әни кеше буларак та, позитив дуслар белән аралашырга, иң беренче чиратта позитив фильмнар карарга, кемдер бәлки китап укый торгандыр. Мин үзем китап укыйм, әйбәт. Музыка тыңлау, менә күңелле җырлар тыңлау бар. Менә шушылардан башларга, стресс вакытында ук депрессиягә кирип китмәс өчен. Табигатьтә булырга. Табигатьтә, чөнки кеше онытыла, кешенең баш мие ял итә. Менә хәзерге заманда безнең баш миен ял иттерә белү, ул шуннан да теге бөтен кешегә дә бирелеп бетми. Мен уйламча, менә нисәдер язып утыру, укумы, ниндидер әйбер шигү бәйләү. Шигүдә бәйләү, рәсемнәр, әйбәт хәзер бик күп бит инде мозаикалар белән эшләү, картиналар ясау бар. Менә буларның бөтенесендә куллану кирәк, Тагын әйтәбез, менә токсичный кешеләр бар дибез, ул синнән энергиясе ура торган. Алар да синең хәлеңне алалар. Менә андый кешеләр белән эшләргә, алар белән аралашырга туры килсә. Алар белән аралашырга туры килсә, ул вакытта мин инде ничек дип әйтәм үземнең клиентларыма. Менә кеше үзен ниндидер шар эшенә кертергә өйрәнергә тиеш. Стаканга саламы, банкага саламы, теге шар эшенә кертеп, менә шушы яисә ике арада ниндидер менә стена, күренми торган стена булдыра. Алырга өйрәнергә кирәк. Һәм менә мин моны хәзер теге матур сүзләр өчен генә әйтмим. Аны эшләп була. Теләгән кеше андый стенаны барлыкка китерә ала. Һәм инде ул вакытта әлбәттә токсичный кешеләр белән теге негатив кешеләр дип әйтәбез бит инде. Аралашу әлбәттә теге аралашмыйча булмый дип әйтик инде. Менә монда стена куйган вакытта сиңа күпкә җиңелрәк була. Инде күп очракта андый кешеләрдән читтәрәк торырга кирәк. Соңгы вакытта менә Гөлза ханым шундый сүз модага кирип китә, гельштальт нәрсә диләр? Гельштальт, бик нык куллана башладылар ул сүзне. Менә сезнең үзегезнең тормышта шундый бер бармы? Бу инде чынлашмаган хыял дип аңлыйм инде. Менә бу хакта җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез экранда күренгән QR-кодлар аша кирип
Социаль челтәрләрдән белә аласыз. Гөлиса ханым белән саубулашабыз. Бик зур рәхмәт, бик файдалы, кызыклы әңгәмәгез өчен. Рәхмәт Елсын. Бүген чәршәмбе, чәршәмбе сайын без матбугат темасына сөйләшәбез. Бүген дә искәрмә түгел. Сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина белән журнал яңалыклары турында бәян итәрбез. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көн исәнсез. Алсу, менә җәйдә үтеп бара, без җәй көнне сезнең белән очрашмаганбыз икән әле. Ничегрәк үтте җәйләр? Аллага шөкер, менә инде укучыбызга 3 җәйге санны тәкъдим иттек. Менә шушы көннәрдә журналыбызның август саны дөнья күрергә тиеш. Августны мин традиция буенча юбилейлардан башлап җибәрәсем килә. Шушы айда күптән түгел генә Татарстанның халык артисты Мирсәет абый Сөнгатуллин үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Журналыбызда шушы уңайдан күркәм интервью урын алды артистның үзе белән. Шулай ук Татарстанның халык шагыйре Раул абый Фәйзуллин 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә шушы айда. Раул абый белән аерым истәлек сөйлисем килә. Раул абый белән безнең журналның СССР дигән сәхифәсе бәйле, чөнки 2017 елда нәкъ менә Раул абый идеясе белән башланып киткән сәхифә бу. Бу санда Раул абыйның үзенә багышладык әлеге сәхифәне. Менә шундый истәлекле сан булачак. Шулай ук театрлардан да шиткә китеп бетеп булмый. Гәрчә алар инде сезоннарын тәмамлаган булсалар да, август башында, менә августның 2нче яртысында инде яңа сезонга аяк атлыйбыз. Узган айда безнең хәзер театрларда шундый тенденция китте, алар сезонны премьера белән тәмамлыйлар. Әтнә Татар дәүләт драма театры Әхмәт Фәйзинең Охшарлаклар пьесасын тәкъдим итте. Кәрим Тинчурин театрында Кәрим Тинчуринның үзенең пьесасы Җилкәнсезләр комедиясе дөнья күрде. Кәрим Тинчуринның премьерасы ул гадәти булмаган форматта дөнья күрде. Әлеге спектакльне әз генә реклама ясап алам инде, менә сәхнәдә түгәрәк бар бит. Без гомер буе шул түгәрәктә артистлар әйләнеп жүргәнгә кызыгабыз инде, менә мин дә шунда йөреп карарым дип. Кәрим Тинчуриннар безнең хыялны тормышка ашырды. Тамашачылар шул түгәрәк эчендә утыра, шунда спектакльне карый һәм артистларның үзе белән шунда әйләнә. Менә шундый яңалык, яңа сезонда барып карарыгыз, мин сезгә дә тәкъдим итәм. Кызыклы. Аннары соң журналыбызда шулай ук безнең сәнгать бакчасы дигән сәхифә эшләп килә. Бирдә инде без сәнгатьнең төрле тармакларына караган иҗат кешеләренең иҗатын, сәнгатен бәяләргә тырышабыз. Менә соңгы санда Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗев. Аның белән без, аның да шулай ук юбилей уңаеннан материал дөнья күрде. Аның белән без менә рәссам хезмәтенең плюсларын һәм минусларын сөйләштек инде. Аларның да бит менә элегрәк менә плакатлар, ниндидер шундый кирәк булган вакытта рәссам хезмәте ул ничектер өстенлеклерәк булган. Заказга эшлиләр иде. Хәзер ничектер графика, компьютер графикасы, ничектер рәссам кулын алыштырды дип әйтергә кирәк инде, әзрәк кысырыклап чыгарды. Шуның белән бәйле менә хәзер аларның бик күп картиналары бит инде ята, җыелып ята, һәм аларның мирасын саклау проблемасы турында сөйләштек без Мөдәррис абый белән, чөнки рәссамнар үзләре мәсәлән исән булганда алар кадерле, менә үзләреннән соң да аларның эшләре кадерләп саклансын иде дигән теләкләр белдерде ул безгә. Шуннан да шактый кызыклы гына фикерләр кузгатасыз икән. Интернетта эшчәнлек алып барасызмы? Интернет белән без элемтәдә һәр вакыт үзебезнең укучыларыбыз белән дә интернет белән турыдан-туры журнал белән безнең сайт бар инде, ул журналның электрон версиясе дибез инде без аны. Ул икесе берүгә бер булмаса да алар бер-берсен кабатлый инде кайвакыт. Кемгәдер мәсәлән журналның басма вариантын укырга уңайлы, кемгәдер бит инде сайтка кирип тиз генә телефоннан укып чыгарга соңгы яңалыкларны. Шулай да мин укучыларыма шундый теләгем бар минем. Басма матбугаттан бөтенләй аерылып бетмәсәк иде. Чөнки менә хәзер бөтен бер телефонда ул телефонның кулына әйләнеп биттек бит инде. Менә яңа китап алып уку, аның исләре икенче типографиядан чыккан, яңа басылып чыккан китап, шул ук журнал, кулга тотып уку, аның рәсемнәрен карау, ул үзе бер ләззәт. Белмим, мин үзем шунда эшләгәнгә генә алай дип сөйләмимдер инде. Шуңа күрә, менә интернет белән бәйле булыр өчен һәр вакыт без бит инде журналда хәзер QR-код системасын кертеп җибәрдек. Интерактив журнал ясадык укучыларга шулай ук якынрак булыр өчен. Биредә без
артистларның жырларында қуябыз, спектакльләрдән үзүкләрдә қуябыз, әлеге мәсәлән әңгәмәнең текст вариантында қуябыз, видео вариантында қуябыз. Менә шундый YouTube белән һәм интернет ресурслар белән һәр вакыт журналны үреп, тармаклап барырга тырышабыз. Укучылар белән элемтә бармы? Язалармы, белешәләрме, шалтыраталармы дигән кебек? Әйе, укучылар белән элемтә бар. Хәзер хат формасында бик сирәк килә инде. Алары да булгалый кай вакыт. Үлкәнрәк буын инде. Әйе, үлкәнрәк буын. Стационар телефонга шалтыраталар үзебезнең редакциягә. Менә шул артист турында иштәсе килгәне, күптән язганыгыз юк, күптән күренгәне юк дип. Бигрәк тә телевидениедә да күренмәсә ул кеше эзләнә башлый, каян алып укып була икән дип. Шундый теләкләр дә килә. Интернет челтәрендә инде күбрәк андагы язмалар астында киң шундый әңгәмә бара инде. Миңа калса, укучылар бердә тик тормый, алар һәр вакыт кызыксынып тора сәнгать яңалыклары белән. Әмма яңа сезонда, без яңа сезон дип әйтәбез инде, кыз башлана. Яңа сезонда ниндидер яңалыклар булачак? Яңалыклар дигәннән без һәр вакыт квартал сайын дип әйтик инде, яңа рубрикалар, яңа сәхифәләр кертергә тырышабыз. Әлегә планеркалар булмады, җәй айларын шушы темпта тәмамлап, менә яңа сезонда хәзер театрларда яңа сезон ачып җибәрә бит инде, әйткәнемчә августта. Артистлар белән дә яңадан яңа элемтәләр барлаячакбыз. Ул хакта киләсе тапшыруларда төгәлрәк сөйләрмен. Иншалла, бүгенгә саубуллашабыз. Эшегездә уңышлар. Рәхмәт сезгә. Август үтәдә китә, балаларның уку елына санаулы гына көннәр калып бара. Мәктәп киемнәре, кирәк-яраклар алу башланды. Әти-әниләр әлеге мәшәкатьләр белән туз-быз шауып йөрсәләр дә, укучылар җәйге ялларга бирелгән өй эшләрен эшли. Күпләре шигырьләр ятлый һәм әлбәттә инде шигърият сәхифәсе балалар авызыннан һәр даим сезнең игътибарга да тәкъдим ителә килә. Барыбызга бер генә белмим ничек өлгерә. Үзе шундый сөйкемле, нәкъ әнием шикелле. Шат йөзле укытучым, күңелемә иң якын. Кеше ул шуның өчен. Ул минем укытучым. Шатлыгыма сөенә, кайгым булса көенә. Көндә гыйлем өләшеп, илтә белем иленә. Кадерле укытучым, оннан галим бер кемдә юк сыман шуның өчен. Ул минем укытучым. Кырда иген иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булыр гел уемда, маяк булыр юлымда, сөекле укытучым. Аңарга мин гомергә бурычлы шуның өчен. Ул минем укытучым. Ял итәсегез килсә, су янына барыгыз, су кешене ял иттерә. Арып талчыгып киткән очракта суга карап утырырга киңәш итәләр, чөнки су адәм баласының баш миенә ял бирә икән. Өч нәрсәгә карап утырырга мөмкин: янып торган утка, агым суга һәм башка кешеләрнең эш эшләгәнен. Без дә шулай итик әле. Татарстанның Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге һәм Свердлов өлкәсе татарлары конгрессы Төбәк иҗтимагый оешмасы Татарстан Республикасы көнен бәйрәм итү уңаеннан 26 августта Екатеринбургта татар мәдәнияте көннәрен үткәрә.
Программада Тотар мирасы Урал төбәгенең байлыгы дигән түгәрәк өстәл мәдәни җыен Тотар халык иҗаты фестивале булачак. Һәм милләттәшләребезнең тормышында башка өлкәләрдә ниндирәк яңалыклар бар икән, булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина бәян итәр. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бу көннәрдә үзенең 5 еллык юбилеен Астана шәһәренең дуслык йорты билгеләп үткән. Яшь булуларына карамастан, башкала дуслык йорты этник ара килешү, телләр, мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләрне өйрәнү үзәгенә әверелгән. Оешма 100-дән артык волонтерлык һәм хәйрия чарасында ярдәм иткән, барлыгы 23 этно-мәдәни берләшмә эшләп килә. Алар арасында безнең ватандашларыбыз да актив эш алып бара. Теманы Әдилә Төхвәтова дәвам итәр. Үз мәдәниятен башка халыкларның мәдәниятләре белән чагыштыру, матди һәм рухи дөнья кыйммәтләре алмашу бу милли һәм дини толерантлыкның нигезе булып тора. Төрле халыклар арасында үзара хөрмәт һәм яхшы күршелек мөнәсәбәтләре Казак җирендә борынгыдан салынган. Һәм биредә гомер итүче халыкларның гореф-гадәтләре югалмый, ә башка халыклар белән үзара бәйләнештә буыннан буынга тапшырыла. Дуслык йортының бинасы этномәдәни берләшмәләр өчен иң кыйммәтле бүләк. Биредә 2нче катта 23 этномәдәни берләшмә урнашкан. Алар кунаклар чакырырга, иҗат коллективларының репетицияләрен һәм төрле җыелышлар үткәрергә мөмкинлек калган. Хәзер без татар-башкорт этномәдәни берләшмәсенә кирип чыгабыз. Безнең инде монда объединение тан дигән безнең нибез уже 30 елга тула, шуның инде 5 елын менә бу өйдә үткәзәбез. Милли ашларыбызны пешерәбез, чәйләр эчәбез, репетицияләр эшләйбез. Дуслык дигән ансамблебыз бар, бала чагыбызның, балаларның ансамбле бар, ялкын дигән яшьләрнең ансамбле бар. Бер йыналышып монда гөрләшеп алабыз атна сайын. Башкаланың дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясының 21нче сессиясе узды. Бу утырышта ассамблеяның этномәдәни берләшмәләре һәм иҗтимагый структуралары вәкилләре Казакстан халкының этникара килешүен һәм бердәмлеген саклау мәсьәләләрен күтәрде. Казакстанда яшәсәк тә, без туган телебезне саклап калырга тырышабыз. Туган телебезне онытмыйбыз. Шуннан да Казакстанда яшибез бит. Шуңа күрә мәмләкәт телен белергә тиешбез, өйрәнәбез, балаларыбызны да өйрәтәбез. Шунда гына без бердәмлекне саклап калырбыз. Дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү этномәдәни берләшмәләренең иҗади коллективлары катнашында зур концерты белән дәвам итте. Биредә һәркем үз халкының якты колоритын күрсәтә алды. Бу вакытта этнолингвистик мәктәпләре тәрбиянчеләре өчен дуслык йорты фойесында төрле мастер-класслар һәм халык уеннары узды. Тирмәне хәтерләткән түгәрәк зал башкала дуслык йортының визит карточкасы булып тора. Биредә күргәзмә озонасы бизәлгән һәм казак халкының көнкүреш әйберләре җыелган. Көрпәләр, орсыклар, сандыклар, торсыклар һәм башка көндәлек авыл көнкүреше әйберләре. Шулай ук музыкаль инструменталар һәм тарихи кыйммәтне белдерүче бизәнү әйберләре. Кулланышта булган һәм берничә буын осталары туплаган энергия чыганагы булган агач әйберләргә кагылганда күп елларга элек күчереләсен кебек. Вакыт аяусыз чаба йөгерә һәм аның һәр көне тарихның бер өлеше булып китә. Шулай ук безнең ата-бабаларыбызның үткәнен белү мөмкинлегебез дә әзәя бара. Шуңа күрә мәдәни мирасны саклау безнең өчен иң актуаль бурычларның берсе булырга тиеш. Башкаланың дуслык йорты һәм Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясы бу бурычны бик яхшы итеп башкара дип уйлыйбыз һәм без аларга бу эштә зур уңышлар телибез. Россиянең кеше шәһәрләре театрларының фестивале быел Чиләбе өлкәсенең Магнитогор шәһәрендә узган. Фестивальдә илнең төрле шәһәрләреннән 16 иҗат коллективы катнашкан. Татарстанның 2 шәһәреннән Әлмәт һәм Ярчалы театрларының коллективлары үз иҗатларын тамашачыга тәкъдим иткән. Сүз Гөлдар Хафизовага. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен чын бүләк булып, фестиваль өчен махсус урнаштырылган аренада ачылыш тантанасы булды. Россиянең кеше шәһәрләре театрлары фестивале 2010 елда старт алган. 20нче юбилей фестивале Көньяк Уралда узды. Оештыручылар үткәрү мәйданчыгы итеп өлкәнең Магнитогор шәһәрен сайладылар. Металлурглар шәһәре бер атнага Россиянең театр сәнгате башкаласы булды дип әйтсәк, артыру булмас.
Фестивальдә катнашучылар әлеге дәрәҗәле театр форумы эшенә, ә шәһәр халкы аларның иҗади мөхитенә чумды. Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән 16 иҗат коллективы бер атна эчендә 6 зур һәм 10 кечкенә формадагы спектакль тәкъдим итте. Әлмәт дәүләт татар драма театры Магнитогорсклыларга рус әдәбияты классигы Лев Толстойның пьесасы буенча куелган Караңгылык хакимлеге спектаклен тәкъдим итте. Әлмәт театры узган елда Түбән Тагилдә оештырылган фестивальдә зур сәхнә формасы номинациясендә гран-при яулаган. Бу елда тамашачыларда классик әсәрне гадәди булмаган формада кую белән тәэсир калдырды. Во-первых, очень тяжелый. Бу бик авыр спектакль. Кызганычка каршы мондый хәлләр тормышта да булырга мөмкин. Тәнемнән еш кына костәннәре үтте. Отлично играли. Вообще, во-первых, как и походка. И вот надо... Миңа актерларның уеннары бик ошады, бик талантлылар. Тормыш фаҗигасын күрсәттеләр. Алла сакласын. Чиләбе өлкәсе губернаторы конкурсны оештыручыларның махсус призлары белән бүләкләнделәр. Фестивальнең иң яхшы актерлары һәм режиссерлары да махсус бүләкләр алды. Бүләкләнүчеләрнең һәр берсе өчен залдагылар чын күңелдән сөенделәр. Безнең арада дуслык бик зур. Фестивальләрдән тыш та хезмәттәшлек итәбез. Бу фестивальдә катнашып, без инде бер-беребезгә туганнар кебек булдык. Әлмәт артистлары спектакле театр телен үстергәне өчен Чиләбе өлкәсе губернаторының махсус призына лаек булды. Бик зур рәхмәт. Большое всем спасибо. Быелгы фестивальнең төп җиңүчесе бүләген Амурдагы Комсомол шәһәренең драма театры яулады. Быел Магнитогорск кече шәһәр театрларының иҗади коллективлары өчен очрашу, аралашу һәм тәҗрибә алмашу урыны булды. Ә шәһәр халкының хәтерендә бу фестиваль онытылмаслык тәэсирләр калдырган 2023 ел җәйнең вакыйгасы булып калачак. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Махсус хәрби операция зонасында иратларыбыз безнең киләчәгебез күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары, гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайтучы Татарстан егетләре һәм Татарстан Республикасына нисбәте булган егетләребез, батырларыбыз хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Андрей Андреевич Соколовский. Хәрби дәрәҗәсе гвардия сержанты, вазифасы махсус хәрби төркемнең өлкән разведчигы. Махсус хәрби операциягә кадәр Андрей Соколовский Сүрия, Таҗикстандагы гадәттән тыш хәл шартларында хәрби бурычын үти. 2022 елның февраленнән Украинада махсус хәрби операциядә катнаша. 2022 елның 29 майында яшерен хәрби бурычын үтәгәндә Яровая торак пунктында һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Андрей Соколовскийга Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Татарның 90% шәйдән тора дигән анекдотны ишетмәгән кеше юктыр. Моның белән килешмичә мөмкин түгел. Безнең халык чыннан да шәйсез яши алмый. Татарның шәйен атаклы шәхесләр дә еш телгә алганнар. Мәсәлән, 19 гасырда Казанда булып киткән инглиз язучысы, сәяхәтчесе Эдвард Турнерелли мондый шәйне Европаның бер илендә дә очратканым булмады дип язып калдырган. Безнең шәйгә нинди зур бәя биргәннәр име. Тапшыруыбыз дәвам итә. Сәміз қадірін достарым. Чей татардан электен бұрынғы замандан деп әйтімінде чей ішірге ярата татар халқы. Биттәблән тұрғашты іше, бұншадақсында іше, күндізді, түнләдік. Урманда ненде үленлер бар, шуны жиып, бұрынғы заманнан үленлерні білен чей пішірелер. Не, бірсі енді біз ең яратқан чей деп әйтік, қора чей, элек тоқта чей бар әлі. Хәзер югындалар кайрып китте. Битник салып, шуларны бал белән, май белән, варенье белән. Инде ишпишмак инде безнең үзебезнең ризыгыйме. Яратабыз баллы чәй белән ишпишмак, сөтле баллы чәй. Чак-чак, инде теләгән кешегә чак-чак белән дә инде ансы инде. Менә бу инде әзерчә, кара чәй, мәтрүшкә и битник. Чайникны предварительно инде кайнар су белән пешереп алдым.
Бір 3 бал қашығы салайық та. Менә самовардан су салабыз. Менә самовар дегенде, әби ничек дип әйтәдер минем. Дәвәни. Чайник плитада қойнатып алсаң, тиз суны бу самовар чай түгілі деп, менә самоварда қойнар су ұзағырақ тұра деп әйтәләр. Біріңі вақыттан. И приятный да матурақ та ішірге деп әйтілмейінді. Ябып пішірікті. Süt salsaq da yarı cimişler, pürege, qara cimiş, ulu Tatar stilinde bütün simyada var indi. Her bir beyramda da, bulay da, iligirek indi, haman beyram boyunca buladır indi. Qrenler okutadır indi, qonaqlar, avulga Qazandan qonaqlar qaytdı deyip küşlenişler, men şunday qaytadır, ebiler qoyadır. Көптен түгелге чемпионат узды. Bizde bir qonaqlar buldu чемпионаттан, turistlar. Emre bu çay bölmesinde bir kop hava kırdı. Temin etip, yani şöyle metrişkelerden Tatar çayın içip, iç pişme kaşıp, şak atıp gittiler deyip eğitim indi. Bir sözün. Bir kışadı kişiye. Onlar uylamadılar da işte Tatar rizığı şunday bula. Ne şunday? Demli çay, ulenler bilen içeriz. Тапшырыбызны дәвам еттіребіз. Студиябызда республикабызның Зәй районынан келген қонақлар бар. Сәбәлә улы мәдәният йорты мөдире Ләйлә Сабаева һәм аның кызы Алиса Сабаевалар белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн. Арулармысыз? Арулармысыз. Хәерле көн. Ничек хәлләрегез, ничегрәк килеп җиттегез? Аллаға шükür, хәлләр яхшы, әйбәт. Яхшы гына килеп җиттек. Юллар уңды, Аллаға шükür. Милли мәдәниятләр һәм халык йолаларын саклау елы, менә сез бик күргән бер традицияны яңарткансыз, ул да булса йәтмәләр өрү. Менә бу каян килә, ничек башланды бу традиция, ничек моңа килеп кирдегез? Моның башлангычы мин әз генә әйтеп китәм инде. Кызымнан алдарак моның башлангычы булайрак барлыкка килдем. Безнең нәселдә ирем ягыннан дип әйтик инде, ирем ягыннан нәселдә шушы мурда уру йоласы барлыкка килгән инде. Һөнәр дип әйтик инде моның, йола түгел, һөнәр дип әйтик инде. Шушы һөнәр белән сәвәләй бит инде ул Зәй елгасына якын булганлыктан күпчелек балык тотылган. Халык инде шуны азык иткән балыкны. Һәм менә шуннан минем иремнең бабасы Микаила бабай була инде. Шулай итеп мурда бреден үрә торган булган, чирпаклар үрә торган булган һәм шуның барысында иреме Артемга өйрәтеп калдырган. Әле мин моны баштан аңлап бетермәдем. Нәрсә икәнен, кичләрен ирем шушы мурданы үрә иде. Biz indi qarab turabız, bu нәрсә эшли икән дип инде кемдер теге хатын-кызлар инде менә юкбашлар бәйләсәләр инде, нәрсәдер кием бәйләсәләр, ул менә шулай итеп мурда үрәдер кичләрен. Шуннан инде кызым карап торып ул да өйрәнде. Бер уйлап карасаң, хәзер бит инде мурдалар белән, брединнар белән балыкка йөрмибез инде без. Мин кызыма әйтеп аңлаттым, кызым, бу безнең нәселдән килә торган, бу менә безнең әби бабайлардан элеккедән килгән шундый безнең һөнәребез, үзебезнең гаилә һөнәре дип инде. Син моны өйрән, кирәге чыкмаса да барыбер безнең нәселнең эшен зыяны булмас дип, безнең нәселнең эшен өйрәнеп кал дигәчтен, кызым менә өйрәнде һәм без бу мастер-классны дип әйтик инде, шушы үрүне быел Зәй районында узган Питрауда күрсәттек. Ул Питрау шибәрендә катнашты һәм шундый бер төрле ажиотаж барлыкка килде дип әйтик инде. Бу инде булмаган әйбер, күрмәгән әйбер ничектер, бар кешегә дә кызык булып китте. Һәм без шушы мастер-классны дип әйтик инде, шушы үзебезнең һөнәрне тагын да үстерергә, күрсәтергә булдык. Керәшеннәрнең гореф-гадәтләрен, йолаларын һәм инде менә шушы һөнәрләрен, эшләрен, әле ул бу гына мурда уру гына түгел, авылда тагын төрле һөнәрле кешеләр дә бар. Элек бит инде һөнәрләр бик күп төрле булган һәм менә шушы һөнәрләрнең берсен булса да дип әйтик инде, без менә халыкка күрсәтергә, киң публикага күрсәтергә уйладык инде. Алиса, менә күрсәтеп китегез, ничегрәк үрелә? Һәм менә сезнең кулыгыздагы мурда дип әйттегез бит. Аны үрер өчен күпме вакыт кирәк? Аның озынлыгы күпме булырга тиеш? Махсус теге стандартлар бармы? 3-4 метр була инде ул, еллар буе үрәләр инде аны. Хәзер тиз генә күрсәтеп китим.
Бу инде безнең бау була, капрон бауы. Бар каучук, капрон, суда кабармасын өчен инде. Бүртмәсен өчен. Суда менә шушы бау бүртмәсен өчен. Күбрәк Бу инде безнең шундый зур энә була. Таяк. Бу таяктан размер билгеле була. Булай итеп тотабыз да. Энә белән бер күзәнәк ячейка була инде ул. Астыннан кертеп чыгарабыз. Бик нык итеп кысып тотырга кирәк. Бер кояда китмәсен. Демәк, монда берничә кеше аның белән шөгыльләнергә тиеш утыргандаймы? Юк, электр куябыз һәм тарттырып, һәм нык итеп кысырга кирәк. Бер кояда китмәс өчен. Сез еллар буе үрәләр дип әйттегез. Еллар буе. Ул ничә метрлы булырга тиешсең? 3-4 диде. Менә бу әле безнең койрыгы гына. Менә бу койрык. Бәләкәй генә койрык. Күбрәк өйрәнгән кеше инде, күбрәк мастеррак булган кеше, алар инде тизрәк тә үрә торгандыр. Аны мастерлы белгән кеше инде. Менә остарак кеше дип әйтик инде. Менә без инде безгә килгәндә, безгә инде моны озак кына үрергә кирәк. Озак кына үрергә кирәк, чөнки әле әзрәк буташып та китергә мөмкин. Үзәнәкне дөрес алмыйча. Мурда дип әйтегез бит, бредин дигәне зурысы, аны белән сүзеп караганыгыз булдымы? Аның белән шулай авылга инде килен булып төшкәчтен, ирем белән шулай җыелыштык инде. Барлык гаилә белән инде 1-2 гаилә хәтта кушылдык. Яшь егетләр бит инде ул вакытта, яшь кызлар. Төшеп киттек су буена. Зәй суы бит инде ул зур. Зәй суының шушы бредин ул инде бер 15-20 метрлы. Бер ягыннан икенче ягына чыгып, шушы бредин белән сүздиләр. Мин карап тордым. 4 җегет инде шундый. Һәм шушы балык тотларын, балык сүзділер. Бу минем өчен шундый бер шаккаткыч әйбер булды, чөнки безнең якларда булай итеп балыкны мондый үргән кешеләрдә минем ишеткән күргәнем юк. Алай итеп балык сүзгән кешеләрдә минем күргән булмады. Бу эшләр өчен бик йылгыр кешеләр кирәк дип әйтәсе килә. Моны хәтта ул балыкны агым уңайына таба сүздиләр, агымга каршы түгел. Анда инде барлык нәрсә бар суда, шул эләгеп чыга инде. Кысла да эләгә, төрле балыклар да эләгә. Анда банкаларда консерва банкаларда, мондый банкаларда нәрсә бар, шулар бөтенесе эләгеп чыгалар. Шушы мурда бредин дип әйтик инде. Хәзер экологик яктан да әйбәт икән үзе. Су буйларын чистартырга. Аннары хәзер инде без аны үзебездә саклыйбыз. Бу брединны безнең авылда бездә генә бар. Бүтән бер кешедә дә юк дип әйтәсе килә. Чөнки минем сораштырып караган булды. Бу әйберләрдә мин җибен эзләдем моның. Җибен мәйтәм, хәтта моның җибен табып булмады. Без моның җибен эзләдек. Шушы көннәрдә юкты. Авылда хәтта шушы кеше ташлап та бетергәндер инде бәлки. Кирәк түгел дип әйтәләр. Кемгә кирәк дип инде ташлап та бетергәндер. Мин үзем шулай мәдәният өлкәсендә эшләгәчтән авылдан бөтен әйберне җыеп эзләп сорап йөрим инде. Бу әйбергез юкмы? Бу әйбер кирәк безгә дип. Һәм шушы брединны без үзебездә инде менә шулай саклыйбыз. Тотабыз. Аны күтәрелек түгел, аны бер генә кеше күтәрә алмый. Ул бик авыр. Анда ни төпкә батсын өчен бөтен нәрсә, анда шундый зур грузилылар бар инде, мондый зур тимерләр алар, бик зур тимерләр, аларны күтәреп йөрү мөмкин түгел бер генә кешегә бу әйберне. Хәзерге вакытта кызыксынучылар барлыкка килде дип әйттегез. Менә заказ бирүчеләр юкмы әле? Безгә ясап бирегез әле. Әле алай юк, әйткән кеше юк, безгә ясап бирегез әле. Без кызыксынабыз дип. Бәлки закон ягыннан да куркырлык әйбердә бардыр. Бит инде хәзер бит инде бик ул яктан бик катгый бөтен нәрсәдә. Закон буенча да браконьерство дип әйтик инде ярамас дип кеше тыныч кына су буена төшә, кармагын сала, 2 балыгын тота, кайтып китә. Моның белән тоткан өчендер бәлки күбрәк балык эләгә бит инде браконьерство булып та булырга мөмкин. Шунысы да булырга мөмкин. Шуңа шулайрак. Әмма сез әлеге эшне яратып башкарасызмы, әллә инде әти-әниләрнең теге үзегезнең нәселегезнең гадәте булганга гына эшлисезме? Юк, менә минем папа кичке буе шулай торып утырды да төннәр буе, мен аны күрдем дә, үзем кызыксынып, папа мине дә өйрәт әле, миңа бик кызык бу эш дип. Ул да мине өйрәтте, икебез шулай торып үреп утырдык. Шулай да ир кеше эшли торган эш булып санала. Бу ир кеше эшли торган эш санала инде. Ләкин миңа бик ошый. Моның менә җипләре шактый кызык, төрле материалларны санап булган, аларны димәк сатып табып алырга мөмкин. Мөмкин. Үзләре ясаганнар, үзләре бәйләгәннәр. Моны сазакарак үзләре. Шәм белән дә иткәннәр. Парафин белән шәнелгән. Менә аның менә шәм белән шәнелгән, мында парафин белән шәнелгән. Менә бу безнең бу җип, бу нидән инде? Безнең менә өйдәгесе дә бар. Өйдәгеләре алары төрле дән эшләнелгән. Гади рәтләрдә бар җипләр.
табылмый торганнар да бар, бүгенге көнгә хәтлегендә төрлеләре бар. Бик зур рәхмәт сезгә менә бу һөнәр турында сөйләвегезгә. Шактый гына кызыклы әйбер, этнографик яктан караганда да, һәр яктан авыл тарихы буларак та. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Йолаларны шулай саклап яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт. Әлеге таш элеклектән ышаныч, бәхет, сәламәтлек символы булып саналган. Аны иҗат кешеләренә бүләк иткәннәр. Сүз гәрәбә ташы хакында. Йөкле хатын-кызлар күз тиюдән, саклану өчен дә гәрәбәдән ясалган бизәнү әйберләре такканнар. Гәрәбә начар энергияне үзенә җыя торган үзенчәлекле хикмәтле таш икән. Һәрбер хатын-кызда зауыклы күренергә тели. Күлмәк киеп кенә булмый, аны матур аксессуарлар белән бизәргә кирәк. Мәсәлән, мин бүген менә шундый матур брош һәм йөзек кидем. Алар гәрәбәдән ясалган. Бүген гәрәбә турында сөйләшербез. Гәрәбә ул ылысы агачларының каткан сумаласы. Һәрбер таш үзенчә матур һәм кабатланмас. Ләкин гәрәбә алардан үзенең җылылыгы белән аерылып тора. Аңа кояш нурлары сеңгән. Инде 1000 ел элек гәрәбәне бәхет һәм уңыш китерүче таш дип атаганнар. Ул кешене саклый, энергия бирә икән. Я думаю, что у янтаря вообще нет границ в возрасте. Минем уйлавымча, гәрәбә киючегә шикләр юк. Ул төрле яшьтәгеләр өчен дә килешле. Без гәрәбәне кичкенә балалардан алып, өлкән яшьтәгеләргә кадәр киңәш итәбез. Бу таш тынычландыра, безне гармониядә яшәргә өйрәтә. Кичкенә балаларга кулга килә торган беләзекләребез дә бар. Гәрәбә бик күп төрле була. Аксыл сары, үтә күренмәле, яшел, кызыл, хәтта зәңгәрләре дә бар. Алар арасында иң кыйммәтлесе аксыл сарысы. Элек аны байлар гына кия алган. Аны король гәрәбәсе дип йөртәләр. Чөнки эчендә ком һәм һава бар. Шуңа аны эшкәртү процессы авыррак. Эшкәртелмәгән гәрәбә файдалы. Берничә гәрәбә бертеген суга салып куйсаң, ул анда кислотасын чыгарачак һәм организмга яхшы йогынты ясаячак. Инде күп гасырлар элек яшәгән Гиппократ та гәрәбәнең файдалы булуын ачыклый. Эндокринологлар калкан сыман биис авыруыннан интегүчеләргә шулай ук эшкәртелмәгән гәрәбәдән муенса тагып йөрергә киңәш итәләр. Ул калкан сыман биизнең функцияларын нормага китерә икән. Ә инде йолдыз нәмәгә килсәк, астрологлар фикеренчә, гәрәбә барысына да килешә. Тик үгез бозау йолдызлыгы астында туганнарга сак булырга кирәк, чөнки ул аларны фурчуга салырга мөмкин. Хәзер инде гәрәбәне тикшерү ысулын өйрәнербез. Бер стакан суга 3 кашык туз өретәбез дә муенсаны суга салабыз. Чын гәрәбә суда батмый. Гәрәбәдән картиналар, сувенирлар ясыйлар. Алар шулай ук өйгә бәрәкәт һәм мул тормыш китерә дип белгечләр. Бүген 9 август елның 221 көне, ел бетергә 144 көн калып бара. Бүген китап укырга яратучылар үз бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Шулай ук бөтен дөнья каллиграфия көне, үбешергә яратучылар да бүген бәйрәм итә ала. Бәйрәмнәргә бик бай көн. Сүз уңайыннан бүген сәяхәтләр яратучы уңган булган хуҗабикә, манзараның алыштыргысыз хәбәрчесе һәм администраторы Алия Ирек кызы Сәлим Җанова да үз бәйрәмен билгеләп үтә. Коллегабызны котлыйбыз. 1954 елның 9 августында Казан шәһәрендә Олимпия чемпионы Ольга Князева туган. 1975 елда ул дөньяның иң яхшы рапирачысы исеменә лаек була. 1976 елда Монреальдә узган Олимпия уеннарында беренче алтын медален яулый. Валентина Никонова һәм Наиля Гыйләҗева белән бергә ул хатын-кызлар рапирасы буенча СССРның Олимпия җыелма командасы нигезе булган Казан триосына керә. Спорт карьерасын тәмамлагач, Казан дәүләт финанс-икътисад институтында физик культура укытучысы булып эшли. 2015 елның гыйнварында вафат була. Бу көнне 1958 елда Казанның Пушкин урамында бийек татар шагыйре Габдулла Тукайга һәйкәл ачыла. Шагыйрьнең бронзасына лабрадориттан ясалган бийек постаментка урнаштырылган. Һәйкәл федераль әһәмияттәге мәдәни мирас объекты дип танылган. 1964 елның 9 августында мәҗбүри отставкага китәр алдыннан ТССРга, Казанга КПСС Үзәк комитеты генераль секретары Никита Хрущев килә. Казан кирмәненә аны теплоходта алып киләләр. Шәһәр белән җентекләбрәк танышканнан соң ул Казанны тәртипкә китерергә һәм искелектән арынырга кушкан. Совет районындагы яңа төзелгән йортларны караганнан соң танылган ашсу устасы Юнус Әхмәтҗанов пешергән тутырган тавыктан авыз итә.
Бу көнне 2015 елда Казанда су спорт төрләре буенча 16-нчы дөнья чемпионаты тәмамланды. Анда 190 илдән 3000-гә якын спортчы катнашты. Әлеге чарада Татарстанга Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведев, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы рәисе Сергей Нарышкин һәм ФИНА башлыгы Хулио Маглиони да катнашты. 9 август 2019 ел Казанда Казан фанфаралары 8-нче халыкара тынлы оркестрлар фестивале ачылды. Россия, Казахстан һәм Болгариядан 19 иҗат коллективы катнашты. Татарстан башкаласына ул көннәрдә 700-дән артык музыкант килгән иде. 9 августта халыкара төп халыклар көне билгеләп үтелә. Дөньяда 370 миллионга якын төрле халык вәкилләре яши. Алар 5 кыйтганың 90 илендә гомер күрә. Төрле расларга карап 5000-гә якын төркем төзиләр. Һәрберсенең үз теле, уникаль мәдәнияте бар һәм яшәгән илләрнең мәдәниятеннән аерылып тора. Бүген халыкара каллиграфлар көне. Татарның иң атаклы каллиграфларының берсе Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе Нәҗип ага Нәккаш. Каллиграфия үзенчәлекле сәнгать, латин теленнән ул матур язу дип тәрҗемә ителә. Каллиграфия сынлы сәнгать һәм сүзнең форманың синтезы ул. Бу очракта сөз беренче планга чыга, ул билгеле бер формада бизәлә. Гарәп каллиграфиясендә иң элек киң таралган сүз булып Коръән һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәдисләре, сүзләре язылган. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, рәссамнар берлеге әгъзасы Нәҗип Нәккашның балачак хыялы тормышка аша. Бүгенге көндә ул 1000-нән артык туграның авторы, шуларның 400-дән күбрәге пыялада ясалган. Аның эшләрен төрле күргәзмәләрдә очратып була. Яннарыннан сыкланмыйча узып булмый. Танылган каллиграф Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт бүләге иясе. Габдулла Тукайның 130-лык юбилеена мин үткән ел 4 эш эшләдем. Менә триптих эшлек Тукайның шушы үзенең милләте турында борчылуы, аңа хезмәт итү турындагы милләткә мәхәббәт дип атала бу эшлек. Менә бу аның 6-7 елында язылган шигырьләре ул үзенә киләчәккә бер программа кебек. Ул бик телгә дә алмый, ләкин мин аны таптым да, мин шуһар бу Тукайны бөтенләй ачып бирә икән дип, инде чамай итеп эшләдем. Җөмлә фикрем кичә көндез сезгә гаит милләтем, сихәтеңдер сихәтем, гыйләтеңдер гыйләтем. Син сәламәт булсаң, мин сәламәт, син авыру булсаң, мин авыру. Һәм дәвам итә. Менә триптихның уртадагы өлеше, тик фақат милләткә, хезмәткә мәхәббәт миндә бар. Минчә монда ям да бар, ләззәт тә бардыр, тәм дә бар. Һәм Тукай үзенең менә шушы милләткә хезмәт итү аркасында милләткә танылган рәссам булуы турында 3нче менә триптихның 3нче өлеше, әйләдем гарзы мәхәббәт, мин сиңа и милләтем. Дус күрерсең син мине дә, бар моңа әмниятем, бар моңа ышанычым ди гарантиям. Һәм менә Тукайны заманда атеист ясап тирә язганнар иде, ләкин Тукай ул шушы татар милләтенең гомер буе, 1000 еллар буе тотып килгән ислам диненең бер вәкиле һәм шушы динне белүе, Аллаһка ышануы, Коръәнне яхшы белүе аның шигырьләрендә күренеп тора. Менә мин шул аның 9 шигыренең исемнәрен урнаштырдым. Һәм үзәктә Тукайның туграсы, аның шәхси билгесе Тукай һәм менә й хәрефеннән килеп чыга, янып торган, ялкынданып торган алсу кызыл чәчәк. Бу Тукайның тынгысыз милләте өчен хезмәт итә торган тынгысыз йөрәге символы. Халык мәхәббәтен яулаган әлеге эшләр каллиграфия сәнгатендә төп урынны алып тора дисәк тә була. Нәҗип Нәккаш катлаулы һәм мактаулы иҗат юлын сайлаган галим. Архивларда үз тикшерүчесен көтеп яткан күп кенә рухи мирас әсәрләрен халыкка кайтара. Каллиграфия сәнгатен ялыкмыйча пропагандалый, үз артыннан яшьләрне ияртүгә ирешә. Танылган накыйчы эшләре киләчәк буынга үзе бер зур мирас. Без сабый вакытта әкиятләр карарга яратайык. Оча торган келәмнәр турында, күренмәс кешеләр турында, шундый кешене күрсәтми торган баш киемнәр турында, әйме. Менә хәзер шушындый заманга килеп кирдек, Skype безнең үзебезнең кулыбызда, менә шундый оча торган хәтта такталар да бар икән. Менә шундый мөгъҗизалы такта турында киләсе видео язмабыз. Кемнең океан янында яшәргә теләгәне бар?
күз алдыгызга китерегез. Сез атлетлар сыман кыяфәттә серфка басып, дулкынларны тотасыз. Ул дулкынлар сезне ярга алып чыга. Хыяллар диерсез сез. Юк, Казан шәһәренең нәкъ менә үзәгендә сез серфта йөри аласыз. Ышанмыйсызмы? Хәзер ышанырсыз. Сүз электрофойл турында барыр. Бу серфның иң футуристик моделе санала. Экстрим сөючеләр аның турында бәлки ишеткәне бардыр инде. Кыскача әйткәндә, электрофойл ул электромоторы булган серф тактасы. Безгә Америкадан килгән. Ул тизлек җыеп су өстенә күтәрелә ала. Океан, диңгез, елгалар, күлләр, кыскасы бөтен төр сулыкларда да аның белән йөреп була. Дулкынлар булу мәҗбүри түгел. Электросерфта кайда һәм кайчан йөрергә икәнен үзегез сайлый аласыз. Нигә дулкыннар кирәкмиме? Чөнки ул пульттан эшли. Пульт электрофойлда йөрүче кешенең кулына киеп куела, һәм ул кеше үзе моторны эшләтә һәм тизлеген сайлый. Кеше серфтан суга егылган очракта да серф тактасы ерак китә алмый, чөнки анда магнит бар. В этом году прям она у нас на расхват и прям радуюсь. Быел инде анарда йөрергә теләүчеләр саны бик күп. Кешенең монда йөреп адреналин алаганга мин үзем дә шатланам. Электрофойл үзе моторлы серф тактасыннан гыйбарәт. Эчендә аккумуляторы бар. Мондый электрофойлны Казанда да ясый башладылар. Мин үзем дә анарда йөреп карарга җөрьәт иттем, әмма үземә буйсындыра алмадым. Бары тик ятып кына йөрдем. Анда утырып, тезләнеп һәм аякка басып йөрергә була. Сноубордта, вейкбордта, серфбордта шуа белгән кешеләр электрофойлда да тиз өйрәнәләр, чөнки йөрү принциплары охшаш. Гәүдә, җилкәләр белән юнәлеш бирергә кирәк, ди инструктор Ислам Сафиуллин. Бер тапкырда тактага басмаган кешеләр дә бу спорт төренә гашыйк булалар. Хәтта үзләренә шәхси электрофойллар сатып алалар икән. Казанда исә әле бер генә җирдә, Кабан күлендә генә бу спорт төре белән танышып була. Биредә, әгәр инструктор кирәкмәсә, арендага алып тору мөмкинлеге бар. Ышандыгызмы инде? Биредә сез үзегезне нәкъ американ серферы итеп хис итә аласыз. Дуслар, килегез. Ял итәсегез килсә, су янына барыгыз, су кешене ял иттерә. Арып талчыгып киткән очракта суга карап утырырга киңәш итәләр, чөнки су адәм баласының баш миенә ял бирә икән. Өч нәрсәгә карап утырырга мөмкин: янып торган утка, агым суга һәм башка кешеләрнең эш эшләгәнен. Без дә шулай итик әле. Кем көчлерәк, кем акыллырак, кем матуррак, кем байрак, хикмәт анда түгел. Иң мөһиме синең бу тормышта үзеңне бәхетле итеп тою. Шуңа да бәхетле булу өчен мең төрле сәбәп булсын. Кояшлы матур көннәр, яхшы хәбәрләр, күңелле мәшәкатьләр. Бүгенге көн яшәү яме шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен, тапшырыгыз тәмам. Исәнлек булыгыз. Сау булыгыз.